TMTV. Сәлам, малайлар һәм кызлар һәм сезнең әти әниләрегез. Артистларның концерт сезоны күптән ябык. Яңасына әзерлек күпләрдә хәрби дәрәҗәдә. Яңа костюм, концерт программасы белән генә шикләнмичә, кайберәүләр тамашачыларны төрле электрон җиһазлар белән дә шаккаттырырга җыена. Җырчы дибез, җырлый дибез. Ә кайчан җырлый башлаган икән соң алар? Беренче башкарган җырларын хәтерлиләрме? Бүген шушы сорауларга җавап эзләп карыйк әле. Шушы вакыт аралыгында штурмын мин, Айваз Садыров булырмын. Башлыйбыз. Музыкаль кайма хит парадының бу атнадагы чыгарылышын диджей Радик һәм Айрат Сафин ачып җибәрә. Радик җырчы карьерасын башкалардан аермалы усул белән башлап җибәргән. Ул бөтенләй җырламаган. Киресенчә, аранжировкалар ясау, көй язу эше аңа күбрәк якын булган. Шулай бер вакыт кызык өчен генә җырлаган Радик күп кенә мактау сүзләренә ирешә һәм вокал белән чын-чынлап шөгыльләнергә кирәк дигән фикергә килеп, дәресләргә йөри башлый. Нәкъ менә биредә аны Айкай дигән төркемгә чакыралар. Һәм шушында чыгыш ясап йөргән 14 яшендә беренче тапкыр картаймәле әнкәй җыры белән чыгыш ясаган Айрат Сафин белән таныша. Ә калганы исә аңлашыла. Уртак проектлар, концертлар, хит-парадлар. Бүген хит-парадның 15нче баскычы да аларныкы. Ә ике йөрәк җырының сүзләрен инде күпләр яттан белә. Тыңлыйк. Кадерле балам, бар анай, тәрәзәдән күзіңді алмайсың бит анайым. Бар берсәк тышка чык. Бар, яхшы балам, бар. Бүгін бізді кірлеп туй бара, матур үстәләр кырылған, дос туганнар жиыла. Бір-біріне сірлі күзлері, нұрдай балқы yüzлері, көңілләрін жилікіні дірі, әші сүзлері. Өстімәсін пары мәңгі бірге бұсынлар. Икі йürek, икі яр, икісі де ғаршықлар, әгдер біріп балда кейіп, қанатланып ұштылар. Өзім қай барады. Сұққан едім бір чеберкі сіздерге. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йылдызларның балкуы, ике йөрәк парчалы, иртәме таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкы йөзләре, күңелләренә җилкендерә, әши сүзләре. Үстимәсен бар мәңге бергә булсыннар. Тормышларында гел булсын ак юллар, шундый матурлар, икесе дә гашыклар. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Икі йürek,
Чираттагы резидент үз-үзен белә башлаганнан бирле нинди дә булса көйне көйләп йөри торган була. Туганнары әти-әнисе талант бар бу кызда дип кичкенә Зәйнәпне гел җырлаткан. Башка артистлардан айырмалы буларак, әлеге җырчының беренче җырлары рус телендә була. Татар телендә беренче башкарган җырлары булып, Ай күземнең карасы һәм Кыр казлары артыннан санала. Бәлки Зәйнәп ханымда салмак, моңлы җырларга карата мәхәббәт нәкъ шул вакытта ук булгандыр. Нигә булса да бүгенге җыр шундыйлардан. Һәм ул 14нче позициядә. Күкрәгеңә башым салып
13-ші позиция. Һәм биредә безне Чәшкә каршы ала. Әлеге җырчыбыз да 3-4 яшьләр чамасында җыр суза башлаган. Беренче башкарган җырын да хәтерли. Бер кыз бала җыр чыгарган. Ә менә мәктәптә укый башлаган Чәшкә зур баянда уйный, алмагачларын сыздыруын үзенең йолдызы сәгате дип атый алыр иде. Баянны күтәреп торырга да кирәк, уйнарга да кирәк. Шуңа өстәп җырларга да. Кыскасы, кичкенә җырчы әлеге миссияны булдырып чыга. Ул вакытларда Чәшкә әлеге вакыйганы иң яхшы көн дип атаса, хәзер исә әлеге атама аның җыр исеменә үк әверелгән. Кичәгеләр хәтирәсе өрде таңда, моңзары да, шатлыгы да барысы артта. Юксынмыйм киткән ярларын, үткән көннәрен, язмыш алда әзерләгән иң зур бүләген, иң яхшы көн. Әле алда, барысы да хыялыты, юл якырда баяк булып уфукларда. Ничек кенә әйләндермә түгәрәк дөнья, югалтсаң да сиңа дигән кирегә кайта. Бер яктан батса да кояш, һичшиксез ышан, безнең таңнар сызлы батыр. Икенче яктан иң яхшы көн. Әле алда, барысы да хыялыты, юл якырда баяк булып уфукларда. Музыкаль кайма хит парады дәвам итә. Чираттагы җырчы Илдар Әхмәтов. Илдар нинди генә җырга тотынмасын, җиренә җиткереп башкарырга ярата. Бәләкәй чагында да анда бу гадәт булган. Ә менә тырышып нинди җырлар җырлавын гына Әхмәтов хәтерләп бетерми. Чөнки алар бик күп иде ди җырчы үзе. Ә хит парадта урын алган җыр ул бер генә. Саташуларын мәллә җырын куеп җибәреп, Әхмәтовны 12-нче сан астына урнаштырып куйдык. Йокыларга җыенсам да, юрганымны ябынып, юк шул инде йоклап булмый, ятам сине сагынып. Юк шул инде йоклап булмый, ятам сине сагынып. Нишләдем мин саташуларын мәллә, икебезгә җиткән юрган, икебезгә җиткән юрган, җитми бер үземә дә. Нишләдем мин саташуларын мәллә, икебезгә җиткән юрган, икебезгә җиткән юрган, җитми бер үземә дә. Әй рәхәт булган икән ул, янымда син булганда, тәнем түгел шик күңел, жылыталмый юрганда. 11-нче позицияга килеп җиттек. Биредә урын алучы җырчы Ландыш Нигъмәтҗанова. Ландыш 7-8 яшьләрендә үк җырлый башласа, 9-10 яшьләрендә беренче тапкыр сәхнәгә чыккан. Билгеле, сүз зур сәхнә турында бармый. Бу вакытта Ландыш бик хисләнеп, Зөһрә Шәрифуллинаның безнең урам җырын башкарган. Ә бүген ул безгә бер атна дип җырлар. Без аңа 11-нче позицияны тапшырыйк. Әле еллата, әле җырлата, туялмый икән күңел.
музыкаль койма хит парадының бірінші унлығына стартына Рамил Аймеддинов бирә. Рамил балачакта музыка белән генә түгел, театр белән дә тирәнтен кызыксынган булып чыкты. Балалар бакчасында ук аңа төп рольләрне генә тапшыра торган булганнар. Кем принцны уйный? Аймеддинов. Кем Рәсәй күләмендә призлы урыннар яулаган? Аймеддинов. Кем хит парадның 10-нчы баскычын яулый? Монда да җавап бер. Рамил Аймеддинов. Canım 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 köklerde tünge köklerde Ay ay canım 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 üzüme bu sil üzüme Birge dostlar jırlaymiz, alkışlar. Nurlar sihirli, sanoqsız sirleri Yetmesine elleksem, hoy qıtılı ikili Kütüm senin yazmende, yüreğim tibik dibe Şıgaya balıklardan nur sibe bar jirgede Jiti jitlerde jirgemde, meder bebek kuklerge Bar bir üzümne keytim kütküre Kular! Ay ay canım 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 köklerde tünge köklerde Ay ay canım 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 üzüme bu sil üzüme Bir yavuzlar Татар музыкаль телевидениесі, таныш йөзләр, якты төсләр, бөтен татар эстрадасы, һәрбер телевизорда, ТВ кабель шелтәрләрендә һәм TMTV online.ru сайтында. TMTV, бөтен татар эстрадасы. Халыкара татар җыры эстрада фестивале 8-нче тапкыр Мәскәүдә. Иң-иңнәр бер сәхнәдә. Зур гала-концерт 11 ноябрь Дәүләт Кремль сарае. Иркә 4 яшьлек чагында ук бик яратып тала 2 беләгем җырын башкара торган булган. Беренче тапкыр чыгыш ясаган вакытны мәктәптә, беренче сыйныфта белем алганда дип хәтерли. Күп вакыт узса да Иркә әлеге вакытларны бик яхшы исендә саклап калдырган. Бүгенге көндә аның җырлары да, клиплары да бихисап. Шулар арасыннан яраланган 2 ак кыш клибын хәзер үк тамаша кылып җырчыга 9-нчы номерны тапшырыйк. Biz birge de indi bulamabız, ayrımda bula almabız. Yaralangan 2 ak kış bulup, yazmış yerlarında kalganbız. Yaratmagan bilen yaşaw gazap, ökünüşlü ötken her günüm. Parlı yaşawlarda duyalamagan, bäxtlerde yaşayım min bugün. Sen de yaşagansin yaratmışa, min de yaşaganmın siymişa.
Чираттагы башкаруучубуз Айгүл Рахимова. Айгүл үзе хатırlauынча биринчи тапкыр сахнага 5 жашында чыккан. Әмма җырчы буларак түгел, биючи буларак. Биринчи башкарган җырын да яхшы хатırlый ул. Барыбызга да таныш «Маленькая страна» җыры турында сүз бара. Игътибар иттегезме? Җырчылар хит-парадта нинди җыр башкара? Салмакмы ул, дәртлеме? Бала чакта да шундый ук ритмдагы җыр белән үзләрен нәни йолдыз итеп танытканнар. Рахимова да шундыйлар исемлегеннән. Композициясына килсәк, ул «Шын ярату» дип атала һәм популярлар рәтендә 8нче баскычка урнаша. Мәхәббәт һәм сөю бакчасында сөйгәннәргә генә урын бар. Алар өчен гөлләр чәчәк ата, алар дип күңел шатлана. Шын ярату белән янган кеше, шит бакчадан гөлләр эзләми. Яратканнар һәрчак бергә булсын, аерылганнар җанны өзгәли. Шын мәхәббәт килә тик бер тапкыр, вакытларның бер кадерен. Яратканнар әйтсен сөю сүзен, мин яратам сине кадерле. Шын ярату белән янган кеше, шит бакчадан гөлләр эзләми. Яратканнар һәрчак бергә булсын, аерылганнар җанны өзгәли. Музыкаль гаиләдә туганга 7нче баскыч иясе Алина Әхмәтшина 3 яшеннән үк җырлый башлаган. Бу яшьләрендә үк Алина бәләкәй актриса буларак чыгыш ясаган. 5 яшендә ул җырчы буларак ялгызы Ярчаллы сәхнәсендә шыгрым тулы залга урманнарга кирсәң җырын башкара. Кычак тутырып чәчәк һәм шоколад кабул иткән Әхмәтшина микрофонның сүнмәгәнлегендә онытып шатлыгыннан кычкыра-кычкыра «Әни, карале миңа күпме чәчәк бирделәр» дип сәхнәдән кирип китә. Дөрес, чәчәктән бигрәк кыз өчен иң шәп бүләк тулы залның кайнар алкышлавы һәм шоколад була. Алина үскән кыз инде. Хит-парадта шоколад биреп кенә тормыйча, булай гына җырлатыйк. Яслар җитсә алмагачым төренә ак чәчәккә, яслар җитсә алмагачым төренә ак чәчәккә, уртак сөю илсен безнең бәхетле киләчәккә, уртак сөю илсен безнең бәхетле киләчәккә. Алмасы алмасыла алмалары балгына, алмасы алмасыла алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына, гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына. Алмасы алмасыла алмалары балгына, алмасы алмасыла алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына, гомерлеккә сөйдем җаным яннарымда калгына. Бит очларың алсы синең алма кебек түгәрәк, бит очларың алсы синең алма кебек түгәрәк. Йөрәгемә ачып кирдең булдың мәллә күбәләк, йөрәгемә ачып кирдең булдың мәллә күбәләк. Алмасы алмасыла алмалары балгына, алмасы алмасыла алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына, гомерлеккә сөйдем җаным яннарымда калгына. Сине көтеп бәгыркәем керермен күзләремә, сине көтеп бәгыркәем керермен күзләремә. Сөю утлары кабыздың син минем йөрәгемдә, сөю утларын кабыздың син минем йөрәгемдә. Алмасы алмасыла алмалары балгына, алмасы алмасыла алмалары балгына. Гомерлеккә сөйдем сине яннарымда калгына. Сез музыкаль кайма хит-парадын карыйсыз. Мин Айва Садыров чираттагы резидентка токталам. Илмира Нагыймованың бар да гади 3-4 яшында җырлый башлаган, 5-6 яшында сәхнәгә чыккан, балалар бакчасына йөргән Нагыймова Менделеевск сәхнәсендә мактанчык үрдәк турында да җыр башкарган. Шунысы кызык, Илмира җырның сүзләрен әле дә хәтерли. Тик биредә без аны үрдәк турында, паровоз турында җырлатмабыз. Гөлләр турында җырласын ул. Иң шәбе бәхет гөлләре турында.
бәхет бүләк иттің ғайләбізге, улыбыз бар туды қызыбыз. Әй Құдайым бәғірләрім үшін, мың рәхмәт сиңа оқибыз, мың рәхмәт сиңа оқибыз. Яратабыз сізні сабайларым, бәғірләрінің татлы жемішлері. Күнде сізге күнде дұға қылам, болығыз сіз бары бәхетлі. Күнде сізге күнде дұға қылам, болығыз сіз бары бәхетлі. Олым қызым бәхет күлләрімсіз, сен ішімде сіз бар сүйінен. Келешекте ұлы тірегімсіз, құшақ жайып сізге мен келем, құшақ жайып сізге мен келем. Яратабыз сізні сабайларым, бәғірлерінің татлы жемішлері. Күнде сізге күнде дұға қылам, болығыз сіз бары бәхетлі. Күнде сізге күнде дұға қылам, болығыз сіз бары бәхетлі. Музыкаль койма хит-парады дәвам итә. Һәм 5-нче баскычта безне Ришат Фазли Әхмәтов каршы ала. Ришат 4 яшьләрендә үк җырлый башласа, 6 яшендә ул сәхнәдә чыгыш ясап, төрле конкурсларда катнашкалы торган булган. Кемнең җырын җырлаган дип уйлыйсыз? Әлбәттә инде Салават Фәтхетдиновның. Кайчы иркәм, кайчы яныма дигән җырны ул үз репертуарына бәлки шушы вакытны ук алып куйгандыр. Анысы безгә билгесез. Шуңа билгеле фактка күчик, ягъни 5-нче сан астында урнашкан Әйләнә дөнья композициясенә тукталыйк. Yarada güldüren, yılatıp da ölgüren. Eğlene dünya eğlene, bizni de eğlendiren. Eğlene dünya eğlene, tut tahtına kalmasın. Eğlenip berini tügül, eğlendirip salmasın. Eğlene dünya eğlene, tut tahtına kalmasın. Eğlenip berini tügül, eğlendirip salmasın. Eğlendiripler salmasın, kalganına tüzerlik. Başkaylar yelgende de, kaller kalsın gülerlik. Eğlene dünya eğlene, tutup kına kalmasın. Eğlenip berini tügül, eğlendirip salmasın. Eğlene dünya eğlene, tutup kına kalmasın. Eğlenip berini tügül, eğlendirip salmasın. Алга таба атлыйбыз һәм 4-нче баскычка тукталабыз. 3 яшендә үк җырлый башлаганын түгел белгән Динар Рәхимова нинди җыр башкарганын гына хәтерләми. Хәер, авызыннан юлләп сүз чыкмаган баланың көйләп йөрүеннән нинди җыр башкарганын чамалау авыр булыр иде. Ә менә үсә төшкәч, Рәсим Низамовның кайыннар арасында җыры Рәхимова өчен хит була. Әлеге җырны бик озак җырлап йөри ул. Тик кеше җырын җырлап йөреп булмый бит. Җырчы булам дисәң, үзеңне кем булдырырга кирәк. Шуңа да Динара әлеге стереотипларга нокта куярга уйлаган. Җыр бар, клип та бар. Хыял, 4-нче позиция. Киләчәкнең ишекләр ябык, белмисең кайчан булыр ачык. Нәрсә язылган бу тормышта, санарак белерсең ашыкма. Авырлыклар булса да уза, дөньялар шулай гына бара. Яңгырлар узгач кояш чыга, җылытып хыялны яктырта. Ышануың бетсә
geçse de köp yılların geçse de kolay bir de kıyalma yüreğinde tut onu aşağılığın bitse de köp yılların geçse de kolay bir de kıyalma yüreğinde tut onu kolay bir de kıyalma yüreğinde tut onu Хит парадының бірінші үшлігін ашып, шираттағы жыршыға Эльмира Сулеймановаға сүзін тапшырды. Башқа жыршылардан айырмалы боларақ, Эльмира кішкене шағында балалар бақшасында тәрбиеші болырға қиялланған. Тек 7-ші сыйныфларда онда жырлысы келу тілегі уяна. Һәм ол мәктәптә узган жыр бәйгесендә Сылуқай жырын башкарып, 2-нче урынны яулый. Шушы уңыш Сулейманованы канатландырып җибәрә. Һәм нәтиҗәсе һәммәбезгә дә таныш. Бу атнадагы нәтиҗә ул 3-нче позициядәге «Әллә мин, әллә син» жыры. Тыңлыйбыз. Ellerin elleyi bizde mehbet yolunda adaşkan hiç yazmış bizini ayırası bulgaş nigesin nige biz kavuşkan ellesin ellerin elleyi bizde mehbet yolunda adaşkan hiç yazmış bizini ayırası bulgaş nigesin nige biz kavuşkan ellesin ellemin elleyi bizde mehbet yolunda adaşkan hiç yazmış bizini ayırası bulgaş nigesin nige biz kavuşkan ellesin ellemin elleyi bizde mehbet yolunda adaşkan hiç yazmış bizini ayırası bulgaş nigesin nige biz kavuşkan Tağın bir adım alğa. 2-нче баскыч һәм әлеге позицияны біз Гүзәл Уразовага тапшырабыз. 2-нче сыйныфта музыка мәктәбендә хорда җырлаган Гүзәл 5-нче сыйныфта музыка дәресенә айрым йөри һәм бу яшендә үк төрле чараларда катнаша торган булган. Шуннан соң зур сәхнәләр, конкурслар бер-бер артлы китте дип искә ала Уразова. 12 яшьлек чагында район сәхнәсендә үпкәләсәң, әйдә үпкәлә дип җырлаганын яхшы хәтерли. Бүген исә үз тамашачысы, үз стиле һәм әлбәттә үз позициясы бар. 2-нче урын. Сандуғашта барын тапмай талларға ұяқырмай мәхәббәт ұлы қабынырға рөхсәтә сұрап тұрмай Yüreğime yüreğime sen özün kilip girdin Günlerimle günlerimle suyun ağzına kırdın Yüreğime yüreğime sen özün kilip girdin Günlerimle günlerimle suyun ağzına kırdın Koyan taptın aşk aşıların Yüreğimnin türüne İki birge düşünük biz Merhabetin sırrına Yüreğime yüreğime sen özün kilip girdin Günlerimle
Музыкаль каймак хит парады лидерында ашыкларга вакыт. Әлеге титул хуҗасы Ленар Яшин балачакта җырчы булам дип янып йөрмәгән. Дөрес, Милешкәем хәлең ничек дип җырлаштырганын хәтерли ул. Әмма 5-6 сыйныфта ирексездән рэпка тартылып, үзен дә шушы жанрда сынап карарга уйлый егет. Озакта узмый, 7 сыйныфта көзге балда үзе язган рэпны укып, бүтән актлар залын кыздыра. Шуннан китә яңа текст, яңа ки язу, аранжировкалар һәм хит парад. Соңгы пунктка килгәндә Яшиннең беренче икәнен аңладык. Күзләр яна клибын менә хәзер үк карыйк. Аның күзләре яна, булганда яннарында, ул китерибездай синең җылы кочакларында. Аның күзләре яна, һәм кирәк түгел берни, бары сакласам буеңны бәхет икән. Һәм йокысы кача, үлеп ярата, синең көндә шаша, бүләктән канатлар шулар белән эчә. Арагызда булыр даулар һәм әлбәттә җилләр, бергә булсагыз гына мәхәббәтегә җиңәр. Булыр авыр сүзләр, аларның күбесе ялган. Шамыгыз бер-берегезгә генә язмыш йөрәк, сайламаган. Аның күзләре яна, булганда яннарында, ул китерибездай синең җылы кочакларында. Аның күзләре яна, һәм кирәк түгел берни, бары сакласам буеңны бәхет икән. Бергәләп 15 баскыч буйлап йөреп чыктык. Бер иштан кем нинди җыр белән нәни йолдыз булып танылган, шулар хакында белеп җырчыларның балачак хатирәләрен дә яңарттык. Шушы урында хит парадны төгәлләп, мин Айваз Сабиров сезнең белән сау булашам. Пока.